Халкыбызның гасырлардан күчеп килгән гырыф-гадәтләрен саклау, тел байлыгын ачып, дөньяга карашын билгеләү, милләтебезнең йөзен, әдәбиятын, мәдәниятен башка халыкларга җиткерүдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы артистларының хезмәте санап бетергесез. Еллар үткән саен ансамбльнең составы да үзгәрә тора. Олы артистларга алмашка сәләтле яшь талантлар килә тора. Үзгәрешсез булып, традициягә әверелгән очрашулар гына кала. Шушы көннәрдә генә ансамбльнең үз бинасында матур очрашу булып узды. Шарадан Фәннур Хәсәнов һәм Ленар Хәбибуллин репортажы. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле 85 еллыгы уңаеннан зур тамашасын уздырганнан соң ял итү өчен барлык ветераннарны да үзенең төп йортына чакырды. Еллар аша үтеп, һәр даим халыкка хезмәт итүче ансамбль артистлары мондый очрашуларны чын күңелдән көтеп ала. Яшьлеккә кайту, юлларда үткән гомерләрне сагынып, яшьлек белән очрашу дип килә алар мондый очрашуларга. Үзебезнең иебездә матур итеп, гөрләтеп, ветераннарыбызны хөрмәт итеп, бергә сөйләшеп утырып, чәйләр эчеп, шуңа күрә минем өчен ул иң изге көн дип саныйм мин аны. Очрашу арабыздан бакыйлыкка киткән артистларны искә алып, 1 минутлык тынлык белән башланып китте. У нас есть такая возможность, мы находим время, силы. Ансамбльнең бүгенге көн уңышлары ул сез салып калдырган төпле нигез нәтиҗәсе. Мин сезне ветераннар диеп түгел, ә үз хезмәтегезнең осталары, чын иҗатчылар дияр идем һәм ул чыннан да шулай. Без яшь буын, сезнең омтылышларыгыз, хис-тойгыларыгызны хөрмәт итәбез һәм олы рәхмәтебезне белдерәбез. Әйе, җитәкчеләрнең ветераннарны хөрмәтләве буш сүз булып кына калмады. Аларны олылап кыйммәтле бүләкләр дә тапшырдылар. Мин бүген бик бәхетле. Мин бүгенге көндә күптәннән хыялланган очрашу булды. Минем яраткан коллективы белән. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары белән. Менә бүген ветераннар да, яшь башкаручылар белән бергә очрашып, менә бөтен минем үземнең бөтен иҗади тормыш хәзергә күз алдына китерәм. Мин ничек монда беренче мәртәбә килдем, ничек монда бик күп еллар эшләдем. Минемчә, бу минем тормышымның иң бәхетле вакыты. Рәхмәт Худайга, мин монда бик уңышлы булып эшләдем. Кичәнең төп өлешен әлбәттә еллар аша үткән юлларны, гастроль меридианнарын сагынып искә төшерү, капустник, үз-үзеңнән көлү, елмаю, шаяру алып торды. Ансамбль — это жизнь. Ансамбль ул тормыш. Аны беркем дә үз тормышыннан сызып ата алмый. Мин дә ансамбльдә күпмедер вакыт эшләдем. Хор төркемендә. Шушы еллар тормышымның иң кадерле вакыты булды. Очрашуга да бик шатланып килдем. Оештыручыларга рәхмәт. Я здесь начинала свой путь как профессиональная певица. Мин үземнең профессиональ иҗат юлымны әлеге легендар ансамбльдә башлавым белән бик бәхетле. Ансамбль яшь иҗатчыга зур ярдәм бирде. Чөнки аның тарихы бай һәм бик тирән. Җитәкчеләребезгә тормышта үз юлыбызны табарга ярдәм иткәннәре өчен зур рәхмәт. 1937 елда оештырылган Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле уникаль коллектив. Аның репертуарында татар халкының милли традицияләре саклана һәм пропагандалана. 85 ел эчендә 50дән артык уникаль программа, күп санлы аерым номерлар һәм композицияләр булдырылган. Әлеге коллектив сәхнәдә бер юлы 4 сәнгать юнәлешен күрсәтә: музыка, бию, җыр һәм костюм. Шуңа күрә тамашачының татар халкы моңы, тарихы һәм язмышы турында тулы сурәте туа. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.